Таш радиоһы тәҡдим итә. Хәйерле кис, һаумыһығыҙ. Бәхетле гүзәл заттар һәм тере калган ир-егеттәр. Уҙған байрам менән барығыҙҙы ла ҡотлайбыҙ. Өс мөғжизә шағирҙы әсер итһә, өс егеткә һеҙҙең кәйефте күтәреүҙә етә. Беҙ һеҙҙе сираттағы сәйәхәткә сағырабыҙ. Һәм фәһемле бер фекерҙән башлайбыҙ. Ҡатын-ҡыҙҙар колбаса кеүек. Ниңә? Сөнки ысынын табыуы бик ауыр беренсенән. Икенсенән, иң яҡшылары ауылдан килә. Беҙ иһә ҡала урамдарын ҡыҙҙырыуҙы башлайбыҙ. Ҡуҙғалдыҡ. Егеттәр, һыҙғырма, аҡсаң булмай. Былай да аҡсаң юҡтыр инде. 7 марттан һуң. Егеттәр, һәр йыл 7 март көнө мин үҙемә ошондай һорау бирәм. Ни өсөн беҙҙең тапшырыуҙа исмаһам бер ҡатын-ҡыҙ юҡ? Китәле бында беренсенән беҙҙең тапшырыуҙың хронометражы ҡыҫҡа. Икенсенән, Ғәзиз беҙгә ауыҙ асып һүҙ әйтергә бирмәй. Уның янына берәй ҡыҙ да ҡушылһа, бөттө баш ҡалды муйыны. Эшен ҡаласаҡбыҙ. Уның ҡарауы беҙгә ҡатындарҙың да ҡатындары ҡунаҡҡа килә. Шуларҙың береһе бөгөн дә булыр. Уныһы һуңғараҡ. Әле беҙ ысын ир-егеттәрсә артыҡ һуҙмай, яңылыҡтарҙы барлауҙы башлайыҡ. Ни тиһәң дә, егеттәр, беҙ шәп кенә төбәктә йәшәйбеҙ. Беҙҙә каравандарҙы ла күрергә була, һәм һыуҙа батыу ҙа бушлай беҙҙә. Ә бына Мәскәү өлкәһе Думаһы һыуҙа батыуҙан ҡотҡарылған кешеләрҙе ҡотҡарыуға киткән сығымдарҙы түләтергә итә. Йәғни ҡотҡарыусылар һиңә кәмә менән килеп һыуҙан сығарһалар, Саярка хаҡын ҡайтараһың. Ҡотҡарыусылар быға тиклем ашаған төшкө аш хаҡын ҡайтараһың. Беҙ алдына килтерәйек. Мин баты барам икән ти, миңә кәмәлә ҡотҡарыусылар йөҙөп килә. Мин баты барған ерҙән күпме тип һорайым. Улар 500. Миңә арзаныраҡ тариф кәрәк. Я булмаһа ташлама бармы? Филис пенсионер таныҡлығын сығарып күрһәтер. Пенсионерҙарға. Дәфтәргә яҙығыҙ әле. Магазиндар кеүек. Я булмаһа карта менән түләргә мөмкинме? Һәм әйткәндәй, даими ҡулланыусыларға ташлама булырҙыр ул, йәғни яҙ һайын йөҙөп киткән балыҡсыларға. Ташлама булырға тейештер ул. Эйе, үҙең менән дуҫыңды алһаң шулай уҡ ташлама булырға тейештер. Өсөнсө дуҫыңды алып килһәң, ғөмүмән бушлай ҡотҡаралар. Я үҙеңә һәр өсөнсө ҡотҡарыу бушлай. Өсөнсө тапҡыр батҡанда инде күңелең тыныс булырға тейеш. Әлегә ярай был Мәскәүҙә генә. Йәмбил, һине әлегә насар уйҙар борсомаймы? Ҡайһы юҫыҡта? Яғни сығып берәй водителең иманын ҡутҡа килмәйме? Ни өсөн һорайбыҙ? Сөнки бына Рәсәйҙә ярһыу водителдәр йөрөткән автомобилдәр аталған. Бының өсөн фекер белешеү үткәрелгән, иң агрессив кешеләр БМВ машинаһын йөрөтә икән. Икенсе урында Лада хужалары, бында айырма бар, БМВ хужалары башҡа водителдәргә асыулана, ә Лада хужалары машиналарына. Әйткәндәй, иң тыйнаҡ, иң тыныс водителдәр джипта йөрөй. Уны аңлашыла. Нейсе икәнлеген. Джип йөрөтһәм, минең дә күңелем тып-тыныс булыр ине. Әммә уның ҡарауы, джип бит бер тоҡанғанда бер цистерна бензин ашай тиҙәр. Ул осраҡта киреһенсә нервылар ҡаҡшар ине. Джипта йөрөһәң, бензин тураһында уйламайһың инде. Унда һинең кеҫәңдә 2 цистерна һатып алырға аҡсаң була. Анда һин бензинды үҙең һатаһың. Ә хәҙер иғтибар, хөрмәтле телевизор ҡараусы, беҙ өсөбөҙҙөң исемебеҙ кем? Әгәр 5 секундта иҫләй алмайһығыҙ икән, тимәк, йә беҙҙе тәүгегә күрәһегеҙ, йә һеҙгә телевизор ҡарауҙы кәметергә кәрәк. Ғалимдар асыҡлауынса, телевизорҙы 3 сәғәттән артыҡ ҡарау көнөнә кешенең хәтеренә насар тәьҫир итә. Тағы ла шуны иҫәпкә алығыҙ, кеше өлкәнәйгән һайын был зыян арта ғына бара. Шундай фекергә килгән ғалимдар. Шуға беҙҙең Филис телевизор ҡарамай. Был яңылыҡ түгел. Ҡайһы бер сериалдарҙың, Булухарҙың тип әйтәйек, онда ҡатнашҡан актерҙарҙың һәр береһенең исемен белә, ә балаларының исемен онота. Ысынлап та кеше бит, мәҫәлән, төрлө сериалдар ҡарағандан һуң уларҙың исемдәрен хатта малдарға ҡуша. Әйе. Ҡайһы бер райондарҙа балаларға нормаль исем табылмай. Мин әле лә Ефросинья ҡайһы сериала ниндәй төҫтәге күлдәк кейгән иҫләйем. Филис Эллендың
Маған да 65-нче сериясындагы әйткән һүзләрендә. Инде Элен, Санта-Барбара. Мына Санта-Барбараны караңыз, ысынлап та үз исемеңде онытып да бар. Чөнки хәтер калмай башта. Һәм бunda безнең дә өлешебез бардыр ул егетләр. Без дә бит телевидениянең бер өлеше. Чөнки безнең тапшыруыбыз Уш алып китерлек. хуш югалтырлык. Маған да безне карап катын-кызлар гына хушын югалталар, әйелдәр түгел. Ирләр безнең автомобильгә карап хуш югалтыр. Бәлки. Иң мөһиме, яхшы хәтерләрде юйган тапшырулар карамагыз. Ә насар вакыйгаларды оныттырган тапшыруларда карагыз. Әйткәндәй, кабат карап кәефте күтәрү мөмкинлеге бар. Рәхим итегез YouTube каналына һәм шулай ук Instagram киңлекләренә. Без унда. Егетләр, тапшыру башындагы һорауга әйләнеп кайтканда. Ни өчен сәясәттә катын-кызлар әз? Бу һорауны инде Ямил бүген без кунагыбызга бирербез. Ярай, бәхәс тугас был һорауды без кунагыбызның үзенә бирербез. Уны республиканың кендек инәһе дип йөртәләр. Каршы алыгыз, Республика Дәүләт Йыелышы Корылтай депутаты Рима Әмир кызы Үтәшева. Хәерле сәгатьләр Рима Әмир кызы. Сау булсыз. Рәхим итегез, әйләгез. Рәхмәт. Хәзер. Сау булсыз. Һау булыгыз, Рима апай. Сау булсыз. Ой, сез монда күпләр икән. Әйдәк, күп түгел. Әйдәк тегесәүдән компаниясына. Әйе. Тегесәүдән корылтайына рәхим итегез. Хәзер. Рима Әмировна, беренчедән һеҙҙе яҙҙың иң матур байрамы менән ҡотлайбыҙ. Рәхмәт. 7 март менән. Иртән сулырак иде әле менә тамчылата башлагач, яз бәлки җитәр дип ышанасы килә. Һәм икеләтә котларга кәрәктер. Һеҙ чөнки һеҙ хатын-кыз гына түгел, ә башка гүзәл зат вәкилдәренә лә катынлык бурысын үтәргә ярдәм иткән кеше. Шулай Сәй булырга ярдәм Әйе, иткән. хатын-кызлар врачы. Әти исән чагында аңнам гидри акушер-гинекологны. Шуннан әни әйтә, "Не киндегә бий инде" ди. Шуннан әти әйтә, "Не аны киндегә бий булырга институтта кирәк укырганмы?" Не менә Зөләйханың ике класс мәчеттә укыган Зөләйха диегез. Мен гөлем мине Зөләйха. Әти әйтә, "Не кызым, син бит йөрәк врачы булам" дигәнлек әйтәм. Әти, мин йөрәк тәмнә могу лечить. Вот шулай әти аңламады минем профессияны. Әммә шулай да Рима апай кендек инәһе дигән исем һеҙгә йоғоп ҡалған. Республиканың кендек инәһе тигән. Мине шулай Хушамат. Һеҙ нисек ҡараһығыҙ быға? Бик яхшы карыйм. Бик рәхмәт итеп. Кая гына бармасаң да, үзеңнең пациентларыңны, үзеңнең коллегаларыңны, үзеңнең студентларың менә зур табиб булып чыгалар. Кичә безне конгресс холлда чакырды Ради Фаридович һәм миннән Зилаирның акушер-гинекологы килеп, "Мин сезнең иң беренче студентка", әйтәм, "Акаян, сез дәрес башлагач әйттегез ди. Менә сез минем беренче группа. Мин быел ул инде кайсы булган, кайсы елда әйтәм да, Һеҙҙең хеҙмәт стажығыҙ нисә йыл, сер булмаһа? 45 була, 20 елны. Тимәк, һеҙ ике дәүләт граждандарын Әйе. был донъяға ҡаршы алдығыҙ. Совет граждандарын һәм Рәсәй Совет граждандарын. граждандарын. Нисек һеҙ акушер-гинекологтан алып Ҡоролтай депутатына тиклем барып иттегеҙ? Нимә этәрҙе һеҙҙе? Нисек килеп сыҡты был? Үзең тырышып эшләсәң, яҡшы эшләргә тырышсаң, халык сине белә һәм иң беренче мине депутат итеп сайлаганнар Советлар Союзында горсоветка. Мин 2 тапкыр горсовет депутаты булдым. 3-нче тапкыр сайлагач мин үзем отказаться иттем, чөнки башланды теге перестройка. Әйтәм, юк, мин пока аңламыйм әле бу илләрне. Лучше үзебезнең роддомда бала таптырыйк инде. Политика торыбрак торсын. Аннан иң беренче созыв Совет городского округа. Миңа уже анда 53 яшь иде. Миңа әйттеләр. Инде илдәге хәлдәрҙе аңлай башланығыҙ. Шуннан сезне тәҡдим итәбез.
Мин башта аптырадым, әйтәм, эй, миңа политика белән кирәкмидер инде, үземнең эшем булай да яхшы. Ә ул сезнең бит эшегезне ташламыйсыз диделәр. Менә шуннан башта совет шәһәрнең беренче советның депутаты булдык. Аннан сайладылар Курултайга инде. 3нче созыв. Димәк, без егетләр менән тырышып, халык өчен эшләйек, шулай ук депутат булып китә алабыз. Әгәр дә эшләсәгез, депутатлар бар, журналистлар да бар, эшчеләр да бар, врачлар да. Спортчылар, йырчылар. Спортчылар, йырчылар. Чөнки сезгә кем, беркем дә комачаламаячак, менә 50 яшькә җитегез дә, депутат буласыз инде. Демәк, безнең аранан иң беренче депутат мин буласың. Безгә урын Халык һиңа ышанырга тиеш. Халык сиңа ышанырга тиеш. Халык сине белергә тиеш. Менә миңа халыклар белән җиңел сөйләшүе. Чөнки алар беләләр, һәр вакытта Уфада тумасам да уже 68нчы елдан бирле Уфада яшим. Халыклар Кировский район белән үзеңнең туган районың кебек сиңа ышаналар, сиңа киләләр. Күбрәк нимә охшамай халыкка? Гражданнар ниндәй мөрәҗәгатьләр белән киләләргә? Халыкка беләсез нәрсә ошамый һәр вакытта да. Бүген дә, кичә дә, иртәгә дә, әгәр дә хөкүмәт бер төрле сөйли, икенче төрле уйлый, өченче төрле эшләй. Менә шушы ышанмый халык. Әгәр дә син әйтәсең икән, мин бу эшне эшли алмыйм, бу авыр. Әгәр дә булса, менә бу закон буенча кирәк көтебрәк торырга. Аңарга җиңел түгел. Җиңел булган кеше бит ул килмәй, депутатка да килмәй, делегатка да килмәй, ул үзе дөньясын карый. Киләләр икән сиңа. Мин депутатны врач кебек күрәм. Врачлар тәннең, организмның чирләрен дәвалыйлар. Депутатка киләр социаль чир белән. Шуның өчен менә миңа бу якта бәлки җиңелрәктер дип ышанам инде. Мин Менә шул социаль юнәлештә күбрәк нинди һорауларга игътибар итәһегез? Менә хәзер иң авыр сораулар килде йорт буенча. Күбесе менә сорыйлар, инвалидность балаларына, үзләренә бирмиләр, аңлатырга кирәк. Квартплата күбәя башлады. Менә әле барып килдек Бүздәккә, әнием янына кайттым. Уже килгәннәр күршеләр. Рим апа, 70 сум түлибез бит нигә мусорга. Аңлаттым. Кирәк, бездә шулай түлибез. 70 сум бәлки сиңа бүген авыррактыр. Әгәр дә ширләсәң менә бу мусордан, син түләргә мөмкинсең. 700 дә, 7000 дә. Шуны уйла. Ширин шәтнеграк үзеңнең хәлеңне бетерә. Шулай дигәч түлибез инде дибез. Ну, бәлки соңрак әзәер дә, зарплатагыз күбәер. Ну, барыбер ышаныч кирәк, кешеләргә ышаныч белән яшәсеннәр. Менә бүген хәзер бөтенесе дә безнең теге йолдыз кебек карыйлар Ради Фаридовичка. Бөтенесе ышаналар. Аның теге ул җимереп ир-егет шундый эшли, безнең барыбызны да эшләтә, халык ышана. Шуның өчен күрәсез бит, тырышалар. Әйдә ышанабыз, түлибез, булачак урамнарда, ләкин үзеңдә кирәк. Урамда менә кем ул мусорны түгә? Ул бит инде ак йорттан килеп түкмиләр. Үзегезнең шубыгыз. Шуннан кем урамнарыгызны тазартмый? Карны түгәсез, суны ыргытасыз. Икенче яктан хөкүмәт тә ярдәм итәргә тиеш. Ремонт урамнарга кирәк, ясарга, су, ут, эш халыкка кирәк. Иң мөһиме тагы бер эш менә. Егетләр китәләр Себергә, төрле якларга, кайберләре гаиләләре аннан бузыла башлый, ширлиләр. Ну, менә электә ул теге китәләр комсомольский отряд буенча. Аны тагы бар, мин әйтәм, электә бит йөриләр. Ләкин күбрәк шундый үзебезнең регионда да эш булса, бәлки өйләнмәгән егетләр анда барып эшләсеннәр, өйләнгәннәре үзебезнең республикада эшләсеннәр. Шунысы менә тоже безнең өчен иң мөһим. Уйлай башласаң, уйлап китерлек ни дигән дә белән тапшыру. Күңел асуга корылган дип әйтәйек. Сәясәт турында онытып, әйтәгез, һезнең төп эшегезгә күсәйек дип әйтәйек. Бала табу турында. Исләһегезме, һезнең ярдәм белән туган тәүге баланы? 4нче курста үзем безнең дежурство иде, зур врач белән мин 1нче роддомда. Мин исемдә шундый матур бала туды. Һәм мин ул вакытта уйламаган идем булырмын дип акушер гинеколог. Менә шул бала тугач, аның бигә кажется, миңа күзләре әле кыскан кебек булды. Мин дә акушер гинеколог булам. Безнең Раиса Марковна Бак. Ул шундый, ул инде исән микән дип ахыр 1нче роддомда, ул хәзер 2нче елда торалар. Шуннан айдай, Рима, давай, нәйдәй, бу, мин кардиолог булырга теләгән идем.
кит әле кардиологтар, акушер гинеколог. Миңа тутырып күрсәттеләр. Зур бала кебек. Шул хәтле миңа ошады. И шуннан инде мин акушер гинеколог булам дидем. Һәм үзебезнең укытучыбыз Ханифа Хафизовна Бахтиярова, ул 102 ел яшәде. Мин анда укыдым, госэкзаменнар бирдем. Һәм менә ул инде безне бик мавык турды. Шул хәтле аның куллары, сөйләүләре, ул һәрвакыт әйтә иде. Хатын кызларны жәлләгез. Ә безнең менә тагы бер укытучыбыз Василий Гечкуловский, ул әле аңарга 80 яшь булды, ул да әйтә. Хатын кызларны бала тапканда сез алар ангеллар кебек дип. Минем укытучым икенче Ульфат Рахимович Хамадьянов, ул да әйтә иде. Ышаныгыз, аларга жәлләгез, аларның күзенә карагыз, алар сезгә карап торалар. Курыкмагыз, аларны куркытмагыз бала тапканда. Врач булырга тиеш, уверенный менә, ул басып тора, все будет хорошо, әйбәт булачак. Иң матур музыка, баланың беренче тавышы, менә бер иң матур музыка. Шундай шылтыратып, елап җибәрә. Син тотасың күләргә. Эй, Ходаем. Әнинең күзе менә ул кара, как мой малыш, минем балам ничек. Мин андый әйтәм, аны Леонардо да Винчи да яза алмас. Мин һеҙҙең хәтер яҡшылығына һоҡланып ултырам. Сөнки һеҙ уҡытыусыларығыҙҙың йәшенә тиклем хәтерләйһегеҙ. Хәтерегеҙҙә ҡалғанмы 40 йылдан ашыу эсендә нисә баланы ҡабул иткәнегеҙ? 30 меңдән артык бала. Күтейҙәрҙең йәме. Әйе. Хәзер уже 30 меңдән артык тип. Әйе, менә без просто үзеңнең. Аны бит менә беләсең, ул теге бәхет кебек. Аны бит шутларга вакыт та юк шутларга. Һеҙгә байрамдарда йыш эшләргә тура килә инеме? Безгә бала табу үзе бер бәйрәм. Менә һәр процесс бәйрәм кебек. И аннан бик авыр эштә кебек. Шуның өчен без аны искә дә алмыйбыз. Бу бәйрәм, ул безгә көне-төне эш. Без аны беләбез, безнең эш круглосуточный, көне-төне эшләргә. Я булма дежурство станасы һәтка ул зур байрам. Әйе, тыныч булганы да юк. Лишь бы исән булсыннар барсы. Лишь бы менә авыр операциялар булмасын. Иң зур бәйрәм инде безнең шул отпуска вакытында. Мине качаганда отпускада чыгаралар. Әгәр дә кирәк икән, отпусканы үзәсең дә, чыгасың эшкә. Андый вакытларда була иде. Димәк, табиптың ялы юк ул. Әйе. Һуңгы вакытта атайҙарҙың бала табыу ваҡытында ҡатындың янында тороуы ныҡ модаға килеп китте. Йәғни шул уҡ бүлмәлә булыуы. 40 йыл элек ундай хәл булдымы? Ундай хәлдәр. Һәм нисек ҡараһығыҙ һеҙ быға? Без үскәндә андый хәл юк. Бу үзләренән тора. Мин әйтә алмыйм. Әгәр дә ошый икән, килсеннәр. Менә мин үзем бер вакытта да китермәс идем. Минем 2 улым да якында килмәделәр. Барбер безнең илдә ул хәтле теге 100% андый юк. Шарттар юк. Юк, шартлар да бар. Ирҙәрҙең тәрбиәһе шулай минеңсә. Миндә мәҫәлән бармаҫ ине. Ирләр дә теләмиләр. Әниләр дә теләмиләр. Менә бала тапкач, кирергә сорыйлар. Ансы менә мин бар кайберләр үзләре уштан язалар. Минем күз алдымда полковник ГАИ килде. Бик важный, йөрөй безнең дә. Миңа бик озак таба, әйтәм, ашыгасызмы? Шуннан бала таба башлап, акыра башлаган хатыны килде төште игәнгә. Хатынын ҡарарға, үҙен ҡарарға. Хатыны бу төшөрә. Хатыны иң беренче кинокамера ватылмадымы? Без мин дә акушерка битем. Наша ты полковник үләп күрмәсен. Торылды. Ярар, мин киттем, мин ташлады, чыгып китте. Бу елларда безнең әниләр, кызлар, хатыннар иренә башладылар бала табырга. Шул. Бала табылар. Менә 2 бала тормышта матурлана. Менә шунысы әзрәк күңелне борчый. Миңа инде әйтләр, менә ниясың үзегез 3 бала тапмадыгыз дип. Әйтәм, мин 2 малай таптым. Ләкин әгәр дә минем профессия икенче булса, бәлки мин табырдым. Вакытым булмады. Һеҙ 30 мең бала таптығыҙ. Табыштығыҙ бу. Уже 30 меңнән дә артыграк инде. Әйе. Ни өсөн улай дип уйлайһығыҙ? Ҡатын-ҡыҙҙар ниңә иренә бала табырға? Үҙҙәре өсөн йәшәп ҡала? Беләсезме? Әйе. Сәбәп шул дип уйлайһығыҙмы? Чөнки бала, менә хәзер тормышны алар матурын, былай үзләре өчен яшәүен сизделәр, тәмен. Эгоизм. Әти, әниләр үзләренең кызлары, малайларын үстерәләр. Әзрәк теге үзе өчен яшәсен. Ничек инде үзе өчен яшисең балаң булмаса? Менә мин беренче улымны таптым 5-нче курста укыганда, 6-нчы курста күчкәч мин академический алдым. Минем иптәшем әйтте:
Никакой детский садта түгел, әбейдә кирәкми, 1 ел үзең карыйсың. Әни инде ушсыз яза калды. Ташлады инде менә укуыңны ничек инде алай, кызым, белемсез каласың. Иптәшем минем укытучы. Әни deydi, әни борчылмагыз. Кызыгыз надан булып калмас. Шуннан институтны бетереп, интернатураны, без әле теге военный билет кулдамалай, бүстәк калып кайттык. Әни инде әйтте, иптәшемә зур рәхмәт сиңа диде. Менә мин Рима тугач институтны бетерә алмадым. Әти инде, ярый инде Зөһрә. Наданрак булгансыңдыр, Рима вакытлы булган. Хәзерге көндә хатыннарга берни дә бит комачаламый. Яслиләр бар, әти-әниләр бар. Менә минем үземнең хәтердә Дәүләкәндә Гүлназ Курманаева 9 бала. Менә ул Мадонна 34 яшь кенә үзенә. Шундый матур, шундый итеп үстерә. Мин инде сорамадым, 10 табарсыңмы дип. Үзе тапты. Үзе таба. Бер операциядә. Күзеннән күрәм, 10-га да киләчәк Алла бирсә. Менә хәзер беренче баланы 25 яшьтә, 26 яшьтә килә башладылар. Без эшли башлаганда 18-21 яшьтә киләләр. Хәзер менә башта укырга, аннан эш, аннан квартир кирәк, аннан теге бай ир кирәк. Бетә бу байлык бит ир бергә була, бергә үсәгезне байлыкның аның рәхәтен күрәсез. Кадере була. Менә иң мөһиме һәр гаиләдә 2-3 бала булырга тиеш. Әлеге дәүләт тәкъдим иткән шартларга, димәк, 1-2 генә бала табырга мөмкин. Дәүләткә уйларга кирәк. Бала ул үзең мотивирует, барбер бала өчен, әти дә, әни дә эшен ташламый. Халык тырыша, авыллар матурлана башлады. Безнең тагы бер бурысыбыз бар дип әйтик. Без һәрбер килгән кунакты хана аша үткәрергә тиешбез. Әйе. Һәм әлбәттә еңелрәк хана аша үткәрәбез, әмма кагыйдәләре шулай. Без сезгә һораулар бирәбез. Һәм ул һорауларга 5 секунд эчендә җавап кайтарырга тиеш. Баланы илаудан әүрәткәндә әйтелгән 3 сүз. 1 2 3 4 Балам, елама, мин синең белән. Бала тапкан катынга роддомда бүләк ителгән 3 әйбер. Иң беренче, без менә бирәбез балаларга президентның бүләген. Икенче чәчкә, өченче шоколадный конфет бирәләр. Торт. Инде табибларга бирелгән әйберләрне әйттегез бу хәзер. Балага кушылган иң сәер исемнәрне атагыз. Өсәү булыр. Беренчесе Ревлин, аннан тагы әллә нинди белмим инде аны. Мин аңлар иде. Иң берсе Иң үзенчәлекле исемдә атанагыз булыр. Әйткән юк әле булыр. Ревлин дигәндер. Һәм ишеткәнегез бар. Әйе, Ревлин. Менә без килеп тә әйттек. Әйе. Республиканың һәм Республиканың иң зур перинаталь үзәге. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта искиткес ханым Рима Әмир кызы Үтәшева булды. Рима апа, сезгә зур рәхмәт. Рәхмәт. Һезнең
Гомумән тормышыгыз кешегә изгелек эшләүгә корылган. Бына ошо эшегездә без сезгә уңышлар һәм күбрәк рәхмәттәр теләйбез. Әлбәттә, безнең бүгенге 2 март уңайыннан әзерләнгән бүләгебез сезгә тәме буенча охшар, әмма әсәйләрнең әйткән рәхмәтләреннән һәм халыкның әйткән рәхмәтләреннән ул бәләкәйрәк, әмма шулай да ихлас күңелдән кабул итегез. Ой, рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт. Ә без иһә барлык әсәләрне, барлык кыз балаларны, безне караган барлык гүзәл зат вәкилләрен байрам белән котлайбыз. Республиканың бөтен әниләрен, дәваниләрне, бәләкәч балаларны, хатын-кызларны шын күңелдән котлыйм. Яз бәйрәмнәре матур булсын. Килегез, бала табырга иренмәгез, курыкмагыз. Без сезне үзебезнең бала йортларында барыгызны да көтеп калабыз. Бәйрәм белән. Әсәйдәр һәм бәпәйдәр, иң мөһиме авырмагыз. Һау булыгыз. Сау Бәйрәм булыгыз. белән. Бәйрәм белән. Газиз, без һине авырлыгың аркаһында һинен көләбез. Ә монда 750 граммлык балаларда кеше булып китә. Ә һин һаман кеше була алмай йөри. Егетләр, без бер тапшыру төшергән арынык. Күз алдына килтерегез, табиптарга нисек. Филус, синдә Әйтер инем, бала тапкан юк. Бала тапкан тындагы кого аранып дип әйтер инем. Бала тапкан юк. Менә Филус әйткәндәй килешәбез халат. яңына Рәхмәт. уянманымы акушер-гинеколог булу теләге? Йөрәк натыйда, яшь тартый. Икенче килүбез нимәгә бәйле буласак, беләһеңме? Беләм. Газизде атай булуы менән котлауга бәйле буласак, бирһен Ходай дип теләйек. Я булмаһа, Газизде йетлектәреп сыгарабыз. я булмаһа мине өченчегә атай булуы менән котларбыз. Кем белә? Иң мөһиме осрашырга насип булһын.